Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһ ва салату ва саламу аля расулиллаһи ва аля сахбиһи әҗмәгыйн. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дәвам итәбез намаз буенча. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисләре килә. Ә монда беренче аят килә Коръәни Кәрим. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва кыймис салата инна салата танха анил фахшай вал мункар." Әл-Анкабут сүрәсе 45 нче аятьтә намаз укы. Дөреслектә намаз бозык һәм начар гамәлләрдән тыя. Шулай ук намаз кешенең бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булуының һәм уңышка ирешүнең сәбәбе булып тора. Шушы аятьтә Аллаһ Тәгалә әйтә, намаз укы, дөреслектә намаз бозык һәм начар гамәлләрдән тыя дигән. Әгәр дә кеше чын күңелдән намазга баса, аның инде Аллаһтан курку хисе арта башлый. Аллаһтан курка башлый. Чөнки намазны вакытында укый. Ва кичектереп укырга да курка. Чөнки аны өчен җавап бирәсе була. И менә бу намаз аның курку хисен арттыра Аллаһ Тәгаләдән инде. Тәкъвалыкны арттыра. И менә бу тәкъвалык арткач, кешедә Аллаһтан курку хисе арткач, ул бозык һәм начар гамәлләрдән тыела башлый. Менә бу намаз кешегә тәэсир итә. Но көненә 5 вакыт намаз укыса кеше. Атнага бер генә җомга йөрсә, аңар тәэсир итми намаз. Ә көненә 5 тапкыр укыса, аңар тәэсир итә. Ул уже үз-үзен контрольдә тота башлый. Харам ризык кермәсен дип курка. Телдән начар сүз чыкмасын дип курка. Кешене рәнҗетүдән курка. Чөнки ул көненә биш вакыт намаз укыгач, ул Аллаһ белән биш тапкыр сөйләшә бит инде. И менә ул психология ягыннан аның тәэсир итә күңелгә инде. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кад афлахал муъминун аллазина хум фи салатихим хашигун." Әл-Муъминун сүрәсендә чыннан да намазларын хушух Аллаһ Тәгаләдән күңелдә булган бер курку белән укучы мөэминнәр уңышка ирештеләр ди. Мөэминун сүрәсе 1-2 аятьтә. Монда Аллаһ Тәгалә әйтә, кем уңышка ирешә? Кайсылары намазларын хушух белән укыйлар ди. Хушух ул намаз эчендә булган безнең Аллаһтан курку хисе. Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә турында уйлап, бирелеп уку. Чит уйларны кертмичә. Монда Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисендә килә, пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте, шундый шайтан бар ди, аның исеме Хинзаб. И шушы шайтан килә дә ди, намазга баскач, кешене төрле яктан уй, уйлар китерә ди. Бу турында уйла, теге турында уйла ди. И кеше уйланып китә, и намаз эчендәге оныта башлый. Онытыла то, что Аллаһ каршында басып тора, Аллаһ белән сөйләшә. И аның хушуклыгы э, кими башлый шуның белән. И намазның ләззәте, намазның рәхәте шуның белән кими башлый. Ә кем уңышка ирешә ала, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, кем намазын именно хушук белән укый ди. Уңышка иреште дигән сүз ике дөньяда да, бу дөньяда да, һәм теге дөньяда да. Теге дөньяда иҗмакка керә иншаллаһ. Бу дөньяда кеше бәхетле була шуны намаз сәбәпле. Әгәр дә кеше намазны ихластан, асыл мәгънәсен аңлап укыса, менә именно ихластан асыл мәгънәсен аңлап укыса дигән. Ул намазы аңа дөнья мәшәкатьләреннән ял иттерә, Эш пошудан арындыра һәм күңелен тынычландыра. Менә әгәр намазны ихластан укыса дигән. Ихлас чын күңелдән Аллаһ ризалыгы өчен. Намаз без укыйбыз Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһ безнең белән разый булсын дип, Аллаһ аның өчен әҗерен бирсен дип, теге дөньяда. Шуның өчен без намазны укыйбыз. Теге намазны автомат белән укырга ярамый, автоматически. Аллаһ Тәгалә безгә бер нимат бирде дә, автомат безнең теге дип әйтәбез. Ул Аллаһ Тәгаләдән бирелгән нимат. Ул булмаса, күп нәрсә без дөньяда авыр, яшәргә авыр булыр иде. Менә мәсәлән, кеше беренче тапкыр машинага утыргач, Аңар бик авыр йөртергә. Аннары икенче тапкыр утыргач, өченче, бишенче, йөзенче уже автоматка киленгән моның. Ул уже белә ничә скоростьны, уже даже уйламый ничә скоростьны переключать итәргә, потому что ул автоматически үзе бер ителә инде ул. Бу Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бер нигъмәт. Андары сез, мәсәлән, берәр нинди эшне эшлисез икән, анда носки бәйлисезме или башка әйбернеме? Беренче вакыт, беренче авыр. Аннары автоматка киленә, сез сезгә уже авыр булмый. Менә бу автоматика дип атала. Но иллә дә мәгәр намазда автоматика булырга тиеш түгел. Намазга нужно подходить осознанно, русча әйтмешли. Намаз без укыйбыз Аллаһ ризалыгы өчен Аллаһ кушты дип. Аны укымасаң гөнаһ була дип. Укысаң савап була. Аллаһ ризалыгы өчен Аллаһ безнең белән разый булсын дип без аны укыйбыз. Менә шуның өчен без аны намазын укыйбыз. Әгәр дә кеше шулай итеп укыса намазны, асыл мәгънәсен аңлап укыса, Именно асыл мәгънәсен аңлап укыса, чын күңеле Аллаһ ризалыгы өчен. Ул намазы аның дөнья мәшәкатьләреннән ял иттерә. Эш пошудан арындыра һәм күңелен тынычландыра. Намазга баскач, намаз буенча кешенең төрле э, группага бүленә. Мәсәлән, беренче группа намаз укыганда уйламый да ул теге просто басты да укый инде теге Аллаһ турында да уйламый, теге аның хушугылыгы да андый дәрәҗәдә түгел. Икенче дәрәҗә көрәшү дәрәҗәсе. Мәсәлән, монда инде безне кертергә була мөмкин иншалла монда. Без намаз эчендә көрәшәбез. Монда башлана көрәш намаз эчендә шайтан белән. Яисә шайтан сине, яисә син аны. Шайтан матый сине намаз укыганда уйлар китерә сиңа. И син шушы уйларны нишләтәсең? Дальше уйлап китәсеңме или аңар пәрдә куясыңмы шушы уйга? Юк. Кирәкми бу уйны кертергә, только Аллаһ турында уйлыйм, укыган намаз турында уйлыйм дип итсән. Раз укыйсың, укыйсың, раз шайтан икенче яктан килә тагын, и тагын көрәш көрәшәсен. Моннан килә тагын көрәшәсен. Менә шулай итеп көрәшкәч кенә кеше намазның әҗерен ала ала иншаллаһ. Ә көрәшмәсә әҗере ала алмый. Әҗере кими моның. Шайтан бөтен әҗерен урлап бетерә. Намаз эчендә безнең көрәш шайтан белән башлана. Ә кемдер теге бер китапта язылган ие, христианнар әйтәләр икән, ә бездә, говорит, шайтан матамый ди намаз укыганда ди. Ә ничек мусульман җавап бирде моңар? Э, бурдые э, буш өйгә керми ди. Шулай дип җавап бирде. Бур кая керә ди? Кайда алтын, анда көмеш бармы, акча бармы, шунда керә ди. Ягъни, имеется в виду, христианнарның буш монда теге урларга бер нәрсә юк. Ә безнең бар монда урлый торган әйбер. Шуның өчен ул монда тырыша, бу яктан, теге яктан тырыша килергә. И безнең монда көрәш башлана. Өченче стадия, ул бик зур стадия, ул уже чит уйлар бөтенләй керми моңар. Бу уже Аллаһны күргән кебек намаз укый, күргән кебек. Күрмәсә дә ул сине күрә дип, вот эчтә хис булырга тиеш шундый. Ул мине бар күрә дип инде. Бу уже зур дәрәҗә Аллаһны күргән кебек намаз уку инде. Андый дәрәҗәгә җитәргә бу хушук дәрәҗәсе бер галим әйткән, 20 ел мин аны эзләдем, ди, кечкә чак таптым ди. Так, аннары Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай ди. Миңа сезнең дөньягыздан хатын-кызлар һәм ислама яраттырылды. Ә күңелне шатландыручы нәрсә булып намаз кылынды ди. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм исламны да яраткан. И күңелне шатландыручы нәрсә булып намаз да кылынды ди. Намаз, намазда ул күңелне шатландыручы нәрсә булып аны тора иде. Ул намазда ял итә иде. Ул әйтә иде, әйдә, Биләл, азан әйт, намазда ял итик әле, дип. Ә без намазда авырлык белән укыйбыз, кызганычка каршы. Авырдан килә, көрәшәбез, шайтан килә, тагын килә, тагын китә, менә шулай итеп безнең бара инде. Моның өчен кирәк Аллаһтан дога да сорарга, чтоб Аллаһ та ярдәм бирсен, безгә намаз укыганда хушуклык бирсен, беренчедән инде. Икенчедән, мәгънәсенә төшенеп намаз укырга кирәк. Именно тәфсирен укырга кирәк, тәрҗемәсен укырга кирәк, Аль-Фатиха сүрәсен. Аль-Фатиха хәтле бар субханак Аллахум бихамдик нәрсә турында сүз бара анда. Мәсәлән, без аны автоматом укыйбыз, ә нәрсә турында укыганыбызны даже төшенмибез. Субханак Аллахума бихамдик дигән сүз Субханак Аллахума я Аллах, син бөтен кимчелекләрдән пак. Ва бихамдик, сиңа бөтен мактау. Субханак Аллахума бихамдик. Вә тәбәрәкә исмука. Синең исемен бәрәкәтле дип әйтәбез. Вә тәгалә җәддука. Синең дәрәҗәң биек дип әйтәбез. Вә ла илаһа гайрук. Синнән башка илаһ юк. Менә без намазга баскач, беренче шуны суны укыйбыз. Без русча әйтмешли почваны әзерли башлыйбыз. Дальше китүгә инде. Менә шулай итеп, Аллаһны мактап. Андары бисмиллахи рахмани рахим дип укып китәбез. Аллаһ исем белән шәфкатьле һәм рәхимле. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Бөтен мактау Аллаһка, галәмнәрнең Раббысына. Менә Аллаһны искә төшерәбез. То есть бөтен мактау Аллаһка, ул Раббыбыз безнең, бөтен галәмнең Раббысы, бөтен галәмне бар кылды. Ар-Рахман Рахим, шәфкатьле һәм рәхимле Аллаһның ике исеме монда искә төшерелә. Мәлики йәүмиддин, кыямәт көненең патшасы. Ияка набуду ва ияка настаин. Сиңа без табынабыз, синнән генә без ярдәм сорыйбыз. Менә моның мәгънәсе, без Аллаһка мөрәҗәгать итәбез уже. Беренче яртысы Аль-Фатихасының Аллаһны мактау булды, аны биекләү булды. Ә икенчесе уже сорау китә. Сиңа табынабыз, синнән генә ярдәм сорыйбыз. Иһдина сиратал мустаким, безне туры юлдан алып бар. Сират ләзина әнгамта галәйһим, нигъмәтләндерелгән юл белән алып бар, нигъмәтләндерелгән юл ислам дин юл белән, пәйгамбәрләр юл белән, шаһитлар юлы белән, галимнар юлы белән, изгеләр юлы белән безне алып бар дип Аллаһтан дога сорыйбыз. Гайрил магдуби, ачу чыккан юл белән алып барма. Галәйһим вәлә долин, адашкан юл белән безне алып барма. Менә моның мәгънәсенә без укырга кирәк, төшенергә кирәк, ятларга кирәк. И намазда укыганда һәр аятны аңлап, аңлап укырга кирәк. Менә ул вакытта гына уже шайтанның көче кими башлый. Уже әзрәк дәрәҗә үсә башлый намаз эчендә. И уже намазның хушуклыгы арта, иншаллаһ. Менә шулай итеп намазны тырышырга кирәк укырга, иншалла. Субханикалла бихамдик, әшһәдү ән ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.